Менә иртүк торып, сәхәр ашап, һәм инде минем тормыш иптәшем дә ураза тотты ул елны, бергәләп икәүләп тоттык име. Иртәнгә төрле хәләл ризыклар алдан әзерләп куйган идек. Бик әйбәт тота башладык. Беренче 3 көне бик яхшы булды, бик җиңелрәк булды инде, ә соңыннан инде әзрәк авырлашты. Һәм инде мин эшләгән җиремдә дә тотучылар булды. Ләкин шунда бер көнне кемнеңдер туган көне, тәмле ризыклар алып килгәннәр име. Һәм мин кирип бүлмәгә карыйм инде, монда ашап эчеп утыралар. Үзем дә сизмәстән барып, анда кыяр кисәкләре, помидор кисәкләре телеп куйганнар, каптым. Ураза икәнемне оныттым. Соңыннан гына искә төште. Шунда бик нык үкендем, ләкин миңа әйттеләр, булай ялгышып ризык капкансың икән, бу Аллаһы Тәгалә тарафыннан кичерелә дип әйттеләр. Аннан соң инде мин башка андый уразамны бузулар булмады. Ләкин менә шушы вакытта, менә шушы елны тотканда, инде ахырларында бераз ширләп киттем. Ширләп киткәчтән уразадан чыктым инде. Уразадан чыктым, ләкин менә уразадан чыккачтан ничектер авыр булып китте. Менә организм менә ничектер өйрәнгән икән инде. Дарулар эчәргә туры килгәч, менә шулай итеп минем бу беренче уразам шул 95-нче елларда башланды. Инде уразаның файдасы турында бик күп вәгазьләр тыңларга туры килде мәчетләрдә, хәзрәтләребездә. Хәзер дә менә ураза айын бөтен мөселман халкы көтеп ала. Шуңа күрә менә минем беренче тәҗрибәм ураза буенча шулай булды инде.